Сәлем дуслар, біз яна Сарман районында bu yılısı Татар хатын кызлары Ак Калфак оешмасының Җәлил бүлекчәсенә килдек. Бирдә менә шундый матур калфаклар һәм изүләр ясыйлар. Ничек ясыйлар микән аны? Сирен беләсем килеп йөри иде. Безне кунакка чакырдылар, бик рәхәтләнеп риза булдым. Тапшыруыбызны башлыйбыз. Инде менә кызлар әзерләнгәннәр. Монда һәрберсе үзенең инде кулына кирәкле материалны сайлап алган. Һәм инде үземә кирәкле төсен сайлап алачакмын. Гүзәл апа, исәннәрмесез? Ничек хәлләрегез? 5 ел эшлибез менә кызлар белән, актив кызларыбыз, үзебезнең бистәбездә яшәүче укытучылар, мәдәният өлкәсендә эшләүчеләр, шигърият яратучы, шулай кул остасына кул остасы булган хатын кызларыбызны берләшеп, киңәшеп, менә шулай Ак Калфак оешмасы оештырыла. Менә Калфак инде, Калфакны барыбыз да беләбез, татар хатын кызларының милли киеме. Менә аның ничек эшләнсә, мен узак еллар үткәч, менә өлкәнәйгәч кенә дип әйтим, инде күңелемә керде. Ничек эшләнгән инде безнең бистәбезгә килгән артистлар белән карап, күреп, сорашып, ничек икән, менә күңелгә кереп калды. Янның үзебезнең кызлар белән алындык инде. Калфакны ясый башладык. Менә шушындый инде эшләнмәләр эшләп куйган. Алдан Гүзәл апа, бу нәрсә дип атала? Бу каркас дип атала. Каркас инде бу трафарид ясадым. Менә барыбызга да җитәрлек дип уйлыйм инде. Менә Калфагыбыз минеке шушындый төстәрәк, менә материал, аңа сызылган сызыклары бар. Игътибар итсәгез, самоклюющийся фетр дип атала, үзеннән үзе ябыша торган. Алыгыз әле менә моны алабыз кулыбызга. Яңа да берне. Фетр бу үзе ябыша торган. Менә куптарыгыз менә. Шундый әйберләр дә кибеттә сатыла. Менә куптарыгыз, моның башын куптара башлагыз. Биргән материалда менә сызык бармы, сызып куйдым, линия. Менә шуңа тигез генә иттереп, ябыштырып чыгабыз, кызлар. Ике яклы скотч алабыз диде менә Гүзәл апа, һәм аны ябыштырып чыгабыз шушы материал өстенә. Хәзер менә шушыны безгә тикеп чыгарга кушты Гүзәл апа. Иң яраткан эшем. Бу изүләр каян килеп чыккан? Безнең татар хатын кызлары гомергә изү кигән. Калфак, изү, күкрәкчәләр, хәситәләр, алар барсы да татар хатын кызларының милли киемнәренең бер өлеше булып тора. Алар комплект кебек үзең генә аның калфакны дагын инде шалбар белән, теләсән инде күлмәк белән киеп булмый. Алар бер-берсен тулыландырып торырга тиеш. Шеш кыелмасын, хатын кыз битен күрә кухняда, аш-су әзерләүдә. Шуңа күрә менә беренче калфаклар алар яулык булганнар. Яулыкларда мин сезгә күрсәтеп алырмын, менә беренче калфак яулык дигән әйбер бар. Аннан инде кешенең үзенең тормышына карап, байлык дәрәҗәсенә карап, аларны бизи башлаганнар. Бай катламнар инде алар алтын көмешләр белән, төрле зөбәҗәтләр белән бизәгәннәр, ташлар белән бизәгәннәр. Бетерилде, өскә өлешенә тотынам. Әле кызлар яртысына да җитмәгәннәр, менә шулай. Үземне мактап та алыйм әле. Менә шулай ук ябыштырып куйдым мин аны, менә шушы ябыштырылган. Менә нәкъ шул ук баяга өйрәткәнчә усул белән эшлибез. Менә. Бусын. Ябыштырабыз. Монда миннән өлкәнрәк апалар, кызлар утыра. Алар ничек күзләрен күреп, менә бу скотчны куптаралар да, менә яшь булсам да, бер яртыша сагать утырам. Бигрәк кутлаулы булды. Менә булай җыябыз да, бетерәбез аны. Җыеп менә булай җыеп барабыз. Һәрбер ягына менә шулай алып. Менә безнең
түбәтәйнең өске өлеше әзер. Минеке әзер. Bizerge indi менә төсенә туры китеп берәң, айна менә кининди төс килә, шуны куясам, менә сарыны куярга мөмкин. Шулай ук менә моны калфакны бизәргә мөмкин. Менә шундый мәрҗәннәр дип әйтәгәндә, мәрҗәннәр. Ул вакытта инде аны төшергәндә бер узоры үзенең бизәү кирәк була, ясарга кирәк була. Шуңа күрә төрле төстәге мәрҗәннәребез бар бернең. Хәзер менә шушыны тегеп чыгабыз. Менә шушыны тегеп чыгабыз да безнең кем ничек тели шулай бизиде дә. Мин шушының белән үземә менә шу калфакны калдырырмын. Миңа менә шушындый минималистичный дибез бит инде калфак та ярый. Изү шулай ук безнең татар хатын-кызларының милли киеменең бер өлеше булып тора. Аерымына изүне шулай ук аерымына тагып йөреп булмый, киеп йөреп булмый. Ул безнең белгәнегезчә менә изү шушында куела. Минем үземдә дә менә изү. Чөнки безнең хатын-кызларыбыз элек-электән басуда эшләгәннәр, өйдә хуҗалыкта эшләгәннәр. Изү ачып, баланы имезергә кирәк икән, тизенә күбрәген биреп, менә каплар. Аны каплаган шулай ук җылы да булып торган ул. Беренчедә менә Осталыкны үстерү. Барыбер да хәзер күбрәк компьютер заманы бит инде. Шулай да кул эшләрен белү кирәк. Барысында һәрбер күңел биреп эшләсәң, күңел тынычлыгы, анасын күңел байлыгы үсә. Менә шушындый кул яулыклар шигәбез, аларны кырыйларын крючоклар белән эшлибез. Калфак ишмасында бик матур менә тагын сәнгать әсәрләре эшли торган рәссам Галия апа янында тукталып киттек, аның эшләрен дә карап китергә уйладык. Галия апа, сөйләп китегез әле. Сез нинди метод белән, нинди ысул белән ясыйсыз калфаклар? Монда картиналарында куйган инде ул бик күп эшләре күп, әмма бөтенесен дә алып килеп бетерә алмадым диде. Эпоксидка дибез бит инде яңа төрле шундый модага кирип киткән ысул. Нәрсәләр ясыйсыз? Сөйләп китегез әле үзегез турында, Галия апа. Лайыклы ялга чыккач, менә шушы иң беренче итеп мин тотындым менә шушындый бәйләргә. Менә бу зонтиклар, кызлар аны мәҗбүр иттеләр инде. Зонтлар. Крючок белән шушы зонтларны бәйләдем. Паспорт тышлары, альбом тышлары, блокнот тышлары ясадым. Шуларны ясадым. Ничек нукта белән була ул? Ну, краска, акриловый красканы менә манчыйсың дагын. Нигә? Менә шундый башлы энәләр бар, теге түйіршіклі башлы. Шулар белән менә буларны утырасың инде шүпләп. Менә шул эпоксидка белән сез кызыксанасыз инде иң нык монда. Менә булар сервировочный тоқталар инде. Булар инде подстаканниклар, неләр инде. Менә монда брошкалары, менә монда одашып кына калган олкалар, менә шундый. Монда инде әйтәсем килә, калфаклар да ясый безнең Галия апа, әмма аның үзенең методы, үзенең ысулы, ул аны клей белән генә эшли икән. Менә минем өстемдәге матур калфак белән менә шушы изүдәген безнең Галия апаның эше, күрегез әле нинди матурлык. Мин сайлап алдым үземә һәм менә бүген тапшыруны шушы изүләр һәм калфаклар белән алып бардым. Бик зур рәхмәт сезгә, Галия апа. Кулыгыздан куаныгыз. Мондый матур эшләрегез әле тагын булсын. Бөтен Татарстанга менә шундый матур изүләр, калфаклар эшләп биргә язсын. Җәлилнең менә шушы кызларына шушындый матур мастер-класс оештырып безгә калфак ясау, изү ясау серләрен чишкән өчен чын күңелдән рәхмәт әйтәбез. Бирегә тагын килербез әле, монда чыннан да сәләтле кешеләр бик күп икән. Киләсе тапшыруларга кадәр дип мин Фирүзә Хәмидуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Сау булыгыз.